Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Толпар ТВ каналында Илеш телерадиокомпаниясы сезне сәламлый. Здравствуйте, в эфире Толпар ТВ и Илишевские вести, в студии Алина Хадимуллина. Смотрите сегодня в нашей программе. Осторожно, паводок. В районе ведется серьезная подготовка к весеннему половодью. Предприятие агропромышленного комплекса вовсю готовится к весенне-полевым работам. В машино-тракторных парках кипит работа по ремонту техники. Почетный гражданин Илишевского района, заслуженный учитель профтехобразования республики Ханиф Абулович Хафизов. В памяти выдающейся личности была установлена мемориальная доска. В руках жезл и цветы. Сотрудники ГИБДД поздравили женщин с 8 марта. С заботой об осиротевших на закате жизненного пути. Отделение социального обслуживания инвалидов и пожилых людей в селе Ишкарово уже многие годы работает над созданием комфортных условий для них. Также в эфир выйдет программа музыкальных поздравлений от всей души, наполненная искренними поздравлениями в адрес юбиляров. Оставайтесь с нами. Яз ничек килерен алдан әйтеп булмый. Күп төрле фаразлар йөри, әмма аның үз холкы. Кичә генә күзгә күренеп гөрләвекләр агырда итеп кар ирсә, бүгенгә туңдырып та куя. Шунлыктан язгы ташкыннарга әзер булу бүгенге көндә актуаль мәсьәләләрнең берсе. Ташкыннарга әзерлек барышын тикшерү район күләмендә җитди контрольгә алынган. Гадәттән тыш хәлләрне кисәтү, ташкыннарга әзерлек эшләрен тикшерү буенча махсус комиссия оештырылды. Райондагы төрле оешмаларның язгы ташкыннарга әзерлеген тикшерү буенча техник карау оештырылды. Илеш юл ремонт төзелеш идарәсе хатасында барлык авариялы, гадәттән тыш хәлләргә иң тәүдә җәлеп ителүче хезмәтләр вәкилләре җыелды. Биредә техниканың да шәхси составының да әзерлеге тикшерелде. Бу смотрда безнең 14 организация катнашты. Анда 25 берәмлек техника һәм дә 36 кеше катнашты. Язгы ташкынга әзерлек максатыннан карар кабул ителде. Бу карарда комиссия составы төзелде. Язгы ташкын чорында эшләнәсе мероприятияларның планы төзелде. Гидротехник корылмаларына җитәкчеләр беркетелгән. Вакытлыча яшәү урыннары билгеләнде. Язгы ташкын вакытында әзерләнү бара. Безнең район территориясында Аккөз авыл советы территориясында Кыпчак авылы безнең су күтәрелү куркынышы бар инде һәм дә Илеш, Ябалак авылларының берничә урамнары су күтәрелү аркасында сын елгасында куркыныч астында тора инде. Бу авылларда кешеләр белән агитация эшләре алып барыла. Һәм дә безнең ташкын чорында шушы бүген күрсәтелгән техникалар дежурство алып барачак. Елгаларда гидротехник постлар оештырыла, һәм дә алар суткасына 2 тапкыр үзләренең данныйларын биреп барачак инде. Язгы ташкын чорында бигрәк тә зур игътибар таләп итә бездән. Бигрәк тә балаларны игътибарсыз калдырмаска кирәк инде. Техник караудан башка урыннарда да системалы эш җәелдерелде. Авыл биләмәләрендә халык арасында аңлату эшләре алып бару, көтелмәгән очракта каушап калмас өчен нинди карарга килергә кирәклеге турында кешеләргә алдан өйрәтелә. Әйе, юкка гына элек-электән сакланганны саклармын дигән сүз йөрми. Гадәттән тыш хәлләргә һәрчак әзер уяу булу мөһим. Алина Хадимуллина, Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясы. Районыбызның барлык хуҗалыкларында да техника, агрегатларны ремонтлап, чәчү кампаниясына әзерлек уңышлы төстә алып барыла. Куйбышев исемендәге кооперативта бу хезмәт җитди оештырылган. Хуҗалык уңганнары һәр елдагыча кышкы сезонда бар көчне техника ремонтына салган. Һәм шул ук рәттән кайбер техника фермаларда кышын малларны тукландыру өчен азык тарату, утарларны эттерү өчен дә җәлеп ителгән.
Үш шәшу комплексы яз җитүен көтеп, кырга чыгып китәргә әзер тора. Хәер, буларның барысы хакында да хуҗалыкның баш инженеры Рамил Галямов тулырак мәгълүматны безгә үзе бирде. Бүгінгі күнде Куйбышев семендегі хозяйствода тырмаларын ремонтлап бітіріп, әзір сотқа бастырылды. Шуннан Амишка шәшу комплексы ремонтланып, әзірлікке басылды. Шуннан соң аны ремонтлауда біздің сварщиклар Хазипов Алмаз, Садеттинов Илшат һәм трактористлар, механизаторлар Загитов Рамил, Әнфир, Зафматымы Сафиулдин Денис, көп күш сала, бүтін жерге етші. Запасчаслар қайтып тұра, қайтқанын бірсін ремонтлап тұрады. Мына бүгінгі күнде қар сізі съелкаларын шығардық, аларны ремонтлайбыз. Сварка ішлері башланды аларға да. Запасчаслар бүгіннен қайта ішлеп бітіребіз. Шуннан 2К700 тракторы Кировис гаражында ремонттана бүгін модернизациялана. Анда 2 тракторисы бұл жерін. Қайеттенов Марат білен Загитов Рамил К700 тракторын бүгін күнді құралар. Шуннан бір МТЗ биларысы тоже Кировис та модернизациялана енді. Антын Юсупов Илнур башқара. Бұл запас сөзлер қойта башлады. Бұл шушу атналарда ремонтлап шығарлар. Біздің планда техникаларға шул комбайнер алырға енді биыл планда тұтыла бір МТЗ күшлі 12-20 сайын планда бар алынырға тиіш. Сонан шәшу агрегаты шуларға МТЗ 12-20 сайынға тағыла. Әйе, техника агрегатларның сақшылығына зор игътибар бирү мөһим. Оларны һәр вакыт үз вакытында сыңармыйча карап, килеп, мойлап эшләтергә тырышырга кирәк. Шул вакытта гына аның гомере озая, чыдамлыгы арта. Кызу эш вакытында сафтан чыгып йөдәтми. Шуңа күрә без һәр нәрсәгә үз вакытында техник хезмәт күрсәтәбез. Төзекләндерү, яңарту эшләрендә үз вакытында башкарырга тырышабыз, диде Рамил Сөгетулла. Гыйлемҗан Гайнетдиновның крестьян фермерлык хуҗалыгында да бердәм көч белән машина трактор паркы 2019 елгы кыр эшләренә техника ремонтлау эшләре оештырылган. Биредә культиватор тырмалар ремонтлана. Бу мөһим хезмәт Ришат Нурмөхәмәтов һәм Рифкат Гелимхановка йөкләтелгән. Районда алдынгы механизаторларның берсе Рузил Шакиров Полесье комбайнын төзекләндерә. Дамир Нурмөхәмәтов белән Яхфәр Кәлләмиев узган елда Мишкә районыннан алып кайтылган СЗП 3.6 чәчкешен мөһим компания чәчүгә әзерли. Айрат Вилданов МТЗ 12-21 тракторының йөрү өлешен тулысынча төзекләндерү өстендә эшли. Тәҗрибәле механизатор Павел Айгузин К700 тракторының двигателен ремонтлый. Ремонт белән бер рәттән көндәлек ферма, амбар территорияләрендә дә техник яктан эш алып барыла. Бу хезмәтне үз техникаларында Валерий Нафиков белән Фәзнәви Шәйх Мурзиннар башкара. Хезмәткәрләргә җылы аш, тукландыру оештырылган. Инженерлык хезмәте алдында җиңел булмаган бурычлар тора. Ләкин шул ук вакытта бу гадәти планлы көндәлек эш. Луиза Шарафутдинова, Роберт Хазимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе. Яхшылык җирдә ятмый дигән борынгылар. Чынлап та, яхшылык ул безнең яхшы эшләребез һәм уйларыбыз. Кешеләрнең бер-берсенә карата яхшы һәм рәхимле мөнәсәбәтләре. Яхшылык бер кашан да онытылмый. Үзеңнән соң калдырган хезмәт тә мәңгелек. 6 март көнне БАССРның РСФСРның атказанган һөнәри техник белем бирү укытучысы Илеш районының мактаулы гражданины Хәниф Әбилулла Хафизов истәлегенә мемориаль такта ачу тантанасы узды. Чарада район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, Хәниф Әбилулланың кызы Резида Хәниф кызы, Башкорт агротехнологик колледжы директоры Наиля Гадуллин, көллият ветераннары һәм студентлары катнашты. Действительно, училище когда-то всесоюзного значения, которое имело. И именно выпускники и практиканты, которые стажировались благодаря Ханиф Абулу еще Горьковском автомобильном даже заводе, где конкурс на одно место было 3 учащихся, и обучалось более 800 детей,
здесь у нас, кроме как Иришевский район, Бакалинский, Чикмагушевский, Дюртюлинские районы, все это благодаря заслугам Ханифа Булыча было создано именно у нас на Иришевской земле. Действительно, кого бы мы сюда не переводили, они говорили, здесь база сельхозинститута, здесь база университета технического. И благодаря его усилиям сегодня мы имеем вот такую базу и имеем возможность обучать наших детей. В большом илишевском хлебе, которое уже всесоюзное значение имело при социалистических соревнованиях, уже потом, когда уже Россия становилась, именно воспитанники училища, воспитанники профессионального училища номер 86 поднимали Илишевскую землю. Они выращивали хлеб, доили молоко и таким образом давали показатели всей нашей республики. Знаково то, что мы сегодня с вами собрались. Огромное спасибо всем тем ветеранам, семье, которые сегодня с нами здесь находятся. Я думаю, это первая незначительная ступень почести, которую мы должны были отдать Ханифу Булычу. Я еще застал, мы вместе с ним работали. Он в то время возглавлял Совет ветеранов нашего района. И в тот момент он уже должен был быть добрым, но он был строгим очень. Строгим, воспитывал от меня до всех ветеранов. За каждого болел, за каждого просил и добивался своего. Вот такой у него был характер. Безусловно, такой характер должен быть у каждого учащегося. И, как у нас говорят, куларты жеңел, бүгін училище гүрлі болғалары. И в нашем составе уже и Бакалинский район, в нашем составе Чикмагушевский район. Его дело продолжает Наиль Матхатович, ему огромное спасибо. Я считаю, Наиль Матхатович, следующий этап у нас будем открывать, наверное, музей Ханифа Булыча. Правильно? Зор тебе рахмат всем тем, кто пришел, Иштурганов үшін, и светлая ему память. Рахмат. От имени детей, родных Ханифа Булыча, бесконечно благодарны за предоставленную возможность увековечить имя нашего отца. Мы благодарны ветеранам, благодарны администрации колледжа и главе администрации Илишевского района. Для нас отец был человеком с большой буквы, талантливым руководителем, гражданином и патриотом. Ханиф Абулыч Хафизов, как сказали, действительно внес большой вклад в развитие родного Илишевского района. Где бы он ни трудился, ему были присущи профессионализм, ответственность, принципиальность, требовательность, умение мыслить по-государственному, масштабно. Он заботился о людях, и его отличала вот неиссякаемая любовь к родной земле, к людям, и этому посвятил он свою жизнь. Низкий поклон вам за добрую память о нашем отце. И от всей души желаю всем вам благополучия в жизни, здоровья, мира, счастья. Пусть процветает Илишевский район и Башкирский аграрно-технологический колледж. И мы очень гордимся, рады, что колледж и ученики здесь собрались. Большое вам спасибо. Мемориаль тоқта жерлі бюджет есебінен болдырылды, һәм Башқұрт агротехнологик күліетінің бинасы фасатында орнаштырылды. Шара Ханиф Абилулы Хафизов истәлегенә мемориаль тоқта янына шешәкләр салу белән тамамланды. Ветераннар шей табыны янына узды. Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе. Каждый день на страже порядка и безопасности дорог. Таков ежедневный труд инспектора дорожно-патрульной службы. Однако в преддверии самого прекрасного праздника, накануне 8 марта, сотрудники ГИБДД решили добавить в свою работу весенних красок. Провели специальную акцию. Вместо традиционного «предъявите документы» в этот день звучали теплые пожелания и преподносились нежные тюльпаны. Таким образом, инспекторы позвонили
поздравляли женщин-водителей, пешеходов и пассажиров. Всем без исключения желали счастья и безопасных дорог. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, телерадиокомпания «Илиш». Картлар йорты. Моңсу, бигрәк бу ике сүз. Тәрәзләрдән юлга бага нишәмә күз. Йортта җылы, тәрбияле бар да җитте. Әмма картлар өмет белән нидер көтә. Моңа кадәр картлар йорты диюгә җаны ишетерлек суык бина. Моңсу сагышлы карашларын тәрәзәгә төбәгән әби-бабайлар килеп баса иде. Тик Ишкардагы өлкәннәр һәм инвалидлар йортына баргач, интернетка булган карашыбыз да, фикерләребез дә үзгәрде. Әлбәттә, монда яшәүчеләрнең һәрберсенең язмышы гыйбрәтле, һәм берсе дә бирегә рәхәт тормыштан килмәгән. Араларында оллайган көннәрендә терәк таяныч булырдай бер генә якынында булмаган ялгызлар да. Балалары исән-сау була торып та, гаиләләрендә артык кашыкка әйләнгәннәр дә бар. Михрибансыз балалар үстергәнбез дип, үзләрен гаепләп гомер итүчләрдән кала, интернетта яшәүчеләрнең күпчелеге тормышларының канәгать. Кеше белән аралашырга тилмереп яшәгәнче, гомеребезнең соңгы көннәрен кадер-хөрмәттә уздырабыз дип шөкер итә алар. Биредә 25 ялгыз кеше яши. Иң өлкәне 97-не вакласа, иң яше 62 яшьтә. Коридор буйлап барганда ишеге ачык бүлмә эченә күз салуга, тәрәзә төбе тулы гөлләр. Идәге кебек җыйнаклык күзгә ташланды. Каршыяк стенада эленеп торган ир-егет фоторәсеменә карый-карый караватында бәйләм-бәйләп утырган, пөхтә итеп киенгән, яулыкларын артка бәйләгән Мөләйим апа. Тыпый авылыннан Альфира Галиева күренде. Бердән-бер улы вафат булгач, ялгызлык бирегә килергә мәҗбүр иткән ана. Илеш районы Тыпый авылыннан монда килгәнемә бик сөенәм. Кызлар бик әйбәт карайлар. Больницаларга кирәк чагында алып баралар. Дарулар биреп торалар. Минем үземә даруларны бушка бирәләр күбрәген. Бүгенге көндә мин бик сөенәм инде. Монда яшәгәнемә. Бар нәрсә әзер. Өч юлы муша кереп торабыз. Нәмә кирәк инде тыныч. Мин үзем урманга чыгып җиләк җыям, гөмбә җыям. Аяларны тозлайым, әзерләйм, вареньелар кайнатам. Шираттагы бүлмәдә безне Шаян, җыр теле Нурләхидә Мусина каршы алды. Краснокама районы Иске Аткул авылында туып үскән 18 яшьлек кызны язмыш Шидәле авылына алып килә. Бабай белгәннән соң җаным шушылай бер үзем калып шушында килдем инде менә. Сукрайган. Нариманымнакылара күдләйтте. Мин сине булай йөртмәймен диде. Фага операциягә барып барды, Пушкинага алып барып операция ясатып алып кайтты. Үзе балаңнан күрмәгәнне күреп ятабыз, Аллага шөкер. Яңа киемнәр киенәбез, мушага алыштырып кына торалар. Без кайтуга пастиллар белән дигән җыштырылган. Илән юлган, ашарга пешкән төрлесеннән ратарат 5 мәртәбә. Алдагы бүлмәдә безне зур түземсезлек белән Мөсәвир абый Валиев көтә иде. 1939 елда Үрмәт авылында туып үскән, колхозда төрле вазифалар башкарган. 59 ел тормыш иптәше белән кулга-кул тотынышып, матур гомер кичергәннәр. Әмма 2009 елда көтмәгәндә гомер юлдашының гомере өзелгән. Ир узаманы язмыш җилләренә бирешми, туган нигезендә яшәвен дәвам иткән. Әмма ялгыз ир атка сыңар канат белән тормышны тартып барырга бик авыр шул. Яшадык 59 ел иптәшем белән, иптәшләндем. 2009 елда вафат булды.
Şunlar indi men bir özüm kaldım, balalar bulmadı. Вот. Şundan sonra indi bu dünyada yani işte yaşarga tırıştım da özümün dünyada. Şundan sonra indi bunu özüm buldum çıkıp giderge, mecbur buldum. Вообще условиялар evet, поварлар işleyin. Aşık cüz bilen her vakitte de temnaşlar bilen silerga tırışalar. Frida buna indi sistra hazayka olmuşlar. O indi bizning yaxshi shista yuruvlarimizni, mushakirtuvlarni her vaqtda da ko'z o'ngida tutib kelya. Rahmat, тоже ona povrlarimizga тоже rahmat. Oşuq yüz bilen oşatalar, qaynar oşlar oşatalar, oşuq yüz bilen terbiyeleyler. Olarga da şunday minalarga atsinka, no texnikalar тоже kvartsовый neler bilen komnatalarını tozartıp duralar, şistartıp duralar. Yürü almaganlarını bulay muşakirteler, Op var bende, kiyindireler, oşatalar, iltep. Bunda indi, bizning indi bu işgal kartlar yurtu, şunday yaxşı urunga o'rnashgan. Diragimiz bütün indi maktabi şuşunda, yaslisi şuşunda, medpunktlar şunda, vrach, обращаться итесин кече врачка обращаться итесин, обкырга икән обкыралар, шундай условия монда инде әйбәт диясем килә инде буна. Шулай итеп без яшәп ятабыз. Көнне инде үткәрәбез, конечно. Чыгып йөрибез мин моннан, например, 2 martaba bundan yıkatalarına eğlenem. Ondan sonra uğramda çıkıp gidem, uğramda yürüyemem. No ben titratırgan kişi tuğulayım, bala yürüp yaşaytırgan kişi. Noyabr ayında kuzga operasiya satıp kayttım. Onda indi Elfiye Zakirtinova, medсестра, ikisi iptaşı bilen, mine Kuz больницасына iltip topşırıp meni koytup kettiler. Rahmat olarga тоже. Mana şulay ettirip men mында вообще доволен. Условиялары bilen условия әйбәт, ошатаулар әйбәт, жите ошаулар. Улай ettirip endi bizning hukumatımızga rahmat. Oğul rayon yetakchilarine, mında ishlagan iptaşlarga barsına da rahmatimni, mehribonni yaxshi so'zlar bilan qarshi olib, o'shatib, shulay etib bizni tarbiyalaylar. Rahmat. Кайсы гына бүлмә ишеген ачып керсәк тә, барысы да өлкәннәр һәм инвалидлар йорты интернатында эшләүчеләрне зур хөрмәт һәм рәхмәт хисе белән телгә алды. Монда һичшиксез һәр кайсының хезмәте зур роль уйный. Мотор, төзек ишек алды, чиста, пөхтә, уңайлы төзекләндергән бина ише. Ял итү бүлмәләре 5 тапкыр җылы аш, булар барысы да өлкәннәргә уңайлы йорт шартларын тудыра. Yol иткәндә алар шахмат, шашка уйный, китаплар укыйлар. Бәйрәмнәр дә, ветераннарның туган көннәре дә игътибардан читтә калмый. Шәй табыны артында үтә икән, концерт номерлары күрсәтелә. Бүген биредә 14 кеше эшли. Коллективның һәр әгъзасы әби-бабайларның тормышын иш шартларына яраклаштырырга бар көчен сала ди бүлек мөдире Рузель Кәримов. Ишкаровское отделение является подразделением Старобаишевского дома-интерната, который располагается в Дучилевском районе деревни Старобаишево. Мы как подразделение существуем с 2015 года в составе Старобаишевского дома-интерната. На сегодняшний день мы обслуживаем 25
получатели социальных услуг, к ним относятся инвалиды и пожилые лица, нуждающимся в постороннем уходе. В отделении на сегодняшний день работает 14 сотрудников, считая заведующим 2 повара, 2 помощника повара, 5 сиделок по уходу, медицинская сестра и завхоз. Зав по хозяйственной части и один у нас сотрудник является работником котельной. Функция отделения является повседневная помощь нуждающимся в постороннем уходе, их обеспечение одеждой, гигиеной и питанием. Налажено 4-разовое горячее питание с учетом потребностей в витаминах, возрастным особенностям. Также санэпидрежим соблюдается тем условием, что мы предоставляем 4-разовое питание плюс банные дни 4 раза в месяц. Обеспечиваем досуг пожилым тем, что организовываем концерты в содействии со школьниками школы, Ишкаровской школы, спонсорами и работниками СДК деревни Ишкарова. Дни рождения получателей социальных услуг отмечаем тем, что праздничным ужином привлекая также спонсоров, родственников получателей социальных услуг. Медицинская помощь оказывается услугами медицинской сестры. При необходимости госпитализации проводится в учреждении Верхнеаркивской ЦРБ или Дюртюлинского межрайонного центра сосудистым отделением. Әйе, барысы да әйбәт. Тик нинди яхшы шартларда яшәсә дә, өлкәннәр туган төяген, туган нигезен сагына-сагына гомер йомгагын сүтә. Язмышлары аяныч булса да, төшенкелеккә бирелми алар, матур итеп яшәргә омтылалар. Мәрхәмәтле күңелле кешеләр дә яннарына килеп тора, мөмкинлекләренә чыгып, ярдәм итәргә тырышалар. Бәйрәм уңаеннан яки үзләренең шатлыклы вакыйгаларын уртаклашып, хәер итеп күчтәнешләр китерәләр. Мондагы язмышларны күреп, әби-бабайлар белән аралашканнан соң, матди кыйммәтләренең бөтенләй бернинди әһәмияткә дә ия түгеллегенә инанасың. Иң мөһиме, тормыштан канәгать булып яшәргә, балаларны игелекле итеп үстергә кирәк дигән нәтиҗәгә киләсең. Әйе, картлык барыбызга да ишек шакыячак. Ирексездән телгә шундый шигырь юллары килә. Туган нигез төшкә керә, чыкмый уйдан. Үз йортында яшәүдән соң кемнәр туйган? Карлар салкын, сезгә карый яшьле күзләр. Картлар йорты. Бигрәк моңсу шушы сүзләр. Лилия Юсупова, Маяк редакциясе, Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе. Это из-за тебя отец от нас ушел. Ты мне всю жизнь поломала. От тебя одни неприятности. Списать дал. Быстро. Давно не получал, что ли? Да мне с тобой рядом идти стыдно. Думал, что я с тобой буду встречаться. Кажется, что унижение никогда не кончится. Но есть те, кто готов тебе помочь. Позвони. 8 800 2122.
Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле Илеш телевидениесын яратып караучы дусларыбыз. Сезгә сәламәтлек һәм хәерле минутлар теләп, чын күңелдән котлаулар тапшыруын башлыйбыз. Торачы авылында туып-үсеп, хәзерге вакытта югары яркәйдә гомер кичерүче Гөлзидә Мирзагали кызы Зариповага багышлана беренче җылы эчтәлекле тәбрикләү хатыбыз. Бүген безнең гаиләбездә олы тантана. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң сөекле, иң газиз булган кешебез, кызым, тормыш иптәшем, әниебез, нәнәебез Гөлзидә Мирзагали кызы Зарипова гомер үренең күркәм бәйрәмен 60 яшен билгели. Без, аның якыннары, бергә җыелып, матур юбилей белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Кадерле безгә озын гомер, бәхет, шатлык, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Безнең сөеклебез 1986 елдан алып, ремонт техник предприятиесында склад мөдире, кладовщица булып эшләп, хаклы ялга чыкты. Үз эшен яратып, намус белән башкарды. Эшләгән коллективында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булды. Әтиебез Феликс Миңнемөхәммәд улы Зарипов белән 1978 елның 28 декабрында чәчләрен чәчкә бәйләп, менә инде 40 елдан артык тормыш дигән озын юлдан җитәкләшеп бергә атлыйлар. Безгә, 3 балага, бу якты дөньяда яшәү бәхете биреп, яхшы итеп тәрбияләп үстереп, башлы күзле иттеләр. Олы уллары Илнур районның авыл хуҗалыгы идарәсендә, Азамат уллары полиция бүлегендә, Гөлчәчәк кызлары Казан вертолет заводында тырыш хезмәтләрен салалар. Икебез инде гаиләле, үзебез балалар үстерәбез, Аллага шөкер. Рәхмәт сезгә, безне җил яңгырлардан саклап, яклап үстергәнегез, белем биргәнегез өчен, бүгенге көндә дә ярдәмнәрегездән ташламаганыгыз өчен, безнең яшәешебезне ямьләндереп торганыгыз өчен, безне һәрчак кочак җәеп каршы алып, акыллы киңәшләр биреп, озатып калганыгыз өчен. Мең рәхмәт сезгә. Форсаттан файдаланып, безнең өчен шулай ук бик кадерле, газиз булган әнкәебез Гадәнияне олы юбилей белән котлап үтәсебез килә. 15 март көнне әнкәебезгә 90 яшь тула. Безнең өчен зур бәхет әнкәебезнең олы юбилейын күрү. Аңа ныклы сәламәтлек, тән тазалыгы, бәхетле тыныч картлык, җан һәм күңел тынычлыгы, балалар игелеге телибез. Инде изге күңелле, олы йөрәкле, бала җанлы кызыма, тормыш иптәшемә, әниебезгә, нәнәебезгә, безнең күз нурыбызга, бердән-беребезгә ныклы сәламәтлек, кайгы хәсрәтсез, бәхетле, озын гомерле булып, үстергән балаларыгызның, балдан татлы оныкларыгызның игелеген күреп, әтиебез белән көткән дөньяларыгызның рәхәтен тоеп, сөенеп кенә яшәүләрен телибез. Бәхет бит ул ныклы сәламәтлек. Гөрләп яшә, бер дә боекма, кыю атлы гомер юлларында күңелсезлекләргә юлыкма. Туган көнең әни алып килсен, бары сәламәтлек, шатлыклар, безгә биргән йөрәк җылларың изгелекләр булып кайтсыннар. Гомерләрнең кадерен белеп кенә яшә әле җирдә куанып, сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрмә, тормышларың торсын нурланып. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, юбилеең белән котлыйбыз. Шатлык белән, озын гомер белән яшәүеңне генә телибез. Иң изге теләкләр белән сине изелеп яратучы һәм хөрмәт итүче әнкәең Гадәния, тормыш иптәшең Феликс, балаларың Илнур, Роза, Азамат, Луиза, Гөлчәчәк, оныкларың Регина, Азиза, Ализа. Хөрмәтле Гөлзидә Мирзагали кызы, якыннарыгызның матур теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Гомер буена пар канатлы, сәламәт булып, муллыкта, күңел тынычлыгы белән, балаларыгызның, оныкларыгызның шатлык куанычларына төренеп, бергә бик озак еллар яшәргә Ходай насыйп итсен. Бәйрәмегез онытылмаслык күңелле үтсен, ә яңгырасы җыр аны тагы да бизәсен.
Мөхәббәтне юлдаш итеп, бер кашыктан башлап китеп, курганбыз дөньябызны. Гаиләбез киңлекләреннән, бәхет биеклекләреннән, булганбыз улы кызлы. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Мин дигән хәлләрдән, мин авыр мәлләрдән, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Бәхет юлы җиңел түгел, төрле юллар белән килдек, тапканны югалтмадык, булганын арттыра бардык, гаилә балалар дип яндык, тырыштык сынатмадык. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Мин дигән хәлләрдән, мин авыр мәлләрдән, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Янда харчак булы сине тиңем, терәк булсын сиңа иңем, дөнья шатлыкка тулысын. Бар булып канатларыбыз, бу бәхетле чакларыбыз, гомерлек була күрсен. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Мин дигән хәлләрдән, мин авыр мәлләрдән, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Минем шундый кешем бар. Экраннар янына якынрак Рафил Сөлейман улы Насиповны чакырабыз. Хәзерге котлаулар сезгә багышлана. Исәнмесез, телевидение хезмәткәрләре? Сезнең канал аша без, кадерле кешебез, тормыш иптәшем Рафил Сөлейман улы Насиповны гомер бәйрәме белән тәбрик итәсебез килә. Аңа шушы көннәрдә 55 яшь тула дип башланып китә котлау хаты. Безнең кадерле кешебез 1964 елда Мәрдия һәм Сөлейманның Ишле гаиләсендә төпчек уллары булып дөньяга килә. Башта Базы Куян авылының башлангыч, аннары Дөмәй орта мәктәбендә белем ала. 8нче класстан соң Дөмәй клубында художество җитәкчесе, директор вазифаларын башкара. Совет армиясына алынып, 2 ел Белоруссиядә хезмәт итә. Исән-сау армия сафларынан туган җиренә әйләнеп кайткач, эшен дәвам итә. 1989 елда колхозга эшкә чыга һәм биредә 2006 елга чаклы тракторда эшли.
Бүгінгі күндә сөйекле кешебез халыктан сөт җыя. Без кадерлебезне матур язлар алып килгән гомер бәйрәме белән котлап, сәламәтлекнең ныклысын, җан тынычлыгы, гаилә бәхете, балалар игелеге, оныклар шатлыгы, парлы, озын гомер телибез. Киләчәктә бер-беребезгә таяныч, терәк булып, бәхет шатлыкта, дуслар, туганнар, кода-кодагыйлар белән аралашып, уйлаган уй-теләкләребезне тормышка ашырып, бер-беребезнең күңел җылысын тоеп, яшәргә язсын. Авырлыклар бер дә кичермәсен, кыенлыклар бер дә килмәсен. Синең йөзеңдәге шатлык нуры балкып торсын, бер дә сүнмәсен. Ак бәхетләр теләп таңнар атсын, кояш көлеп торсын күгеңдә, теләкләрнең изге кайнарларын без телибез туган көнеңдә. Ихлас теләкләр белән тормыш иптәшең, кызларың Алия, Алсу, кияүләрең Азамат, Алмаз. Хөрмәтле Рәфил Сөләйман улы, 55 яшьлек якты гомер бәйрәмегез котлы булсын. Матур гаиләгез, якыннарыгыз белән бергәләп, тагын бик күп шатлыклы вакыйгаларны исәнлектә, саулыкта каршы алырга насыйп булсын сезгә. Җырыбыз сезнең өчен яңгырый. Тәкләшеп килә йөрисең, җан җылыңны тоеп, карашыңнан оеп, каушавымны әллә белмисең. Җан җылыңны тоеп, карашыңнан оеп, каушавымны әллә unutulmay hatta sen kitkəş. Gide күрмә күпкә, bir yolğuz itmə, taşlый күрмә җанны селкеткәш. Gide күрмә күпкә, bir yolğuz itmə, taşlый күрмә җанны селкеткәш. Сагышларга түзмәм, күзләреңне эзләп, төшләреңдә керәм кунакка. Җаннар инде бергә ярасала күрмә, минсез китеп бармаеракка. Җаннар инде бергә ярасала күрмә, минсез китеп бармаеракка. Тәкләдем сине кулыңнан, син дә минем кебек яшә, мине сөеп, бергә атлыйк тормыш юлыннан. Син дә минем кебек яшә, мине сөеп, бергә атлыйк тормыш юлыннан.
Birge atlıyık durmuş yoluna Birge atlıyık durmuş yoluna Birge atlıyık durmuş yoluna Шираттағы құтлау хаты яны сезгә юллана, хөрмәтле Рәфил Сөләйман-улы. Сезне абыегыз Радик, җиңгәчәгез Вазимә һәм аларның балалары котлый. Базы Куян авылында туып үсеп, бүгенге көндә Дөмәй авылында яшәүче безнең өчен бик якын булган кадерле кешебез. Энекәшебез, абыебыз Рәфил Сөләйман-улы Насиповны ямьле язлар алып килгән 2-5 билгесе белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Безнең туганыбыз бу тормышта чыннан да 2-5 билгесенә лаек кеше. Кадерлебез Базы Куян авылында Мәрзия белән Сөләйман Насиповларның үрнәкле күп балалы гаиләсендә төпчекләре, 8нче сабыйлары булып якты дөньяга аваз сала. Гаиләдә төпчек бала булуына карамастан, бәләкәйдән үк эш сөючән, зирәк, сәнгатькә гашыйк малай булып үсә. 6 яшьтән гармон серләренә өйрәнә, матур итеп җырлый. Авылда үткән барлык мәдәни чараларның бизәге була, ансыз концертлар үтми. Сәнгатькә булган мәхәббәте аны Стәрлетамак мәдәни агарту техникумына алып килә. Аны уңышлы тамамлагач, Дөмәй авыл мәдәният йортында художество җитәкчесе, аннан директор вазифасын тапшыралар. Ары таба туганыбыз Ширкүл авыл мәдәният йортында директор булып эшли. Әти-әниләр олайгач, туган авылына кайтырга туры килә аңа. Авылга кайткач, тракторга утыра һәм биредә озак еллар эшләп, фидакар тырыш хезмәте бик күп санлы мактау кагазлары, рәхмәт хатлары белән билгеләнә. Бүгенге көндә дә туганыбыз тынгысыз хезмәттә. Илеш Молоко җәмгыятендә эшли. Иртәнге 5тә торып, халыктан сөт җыя ул. Монда да ул бик күп дипломнарга лаек булды. Менә шундый тынгысыз, эш сөючән, күпләргә үрнәк булырлык ул безнең туганыбыз. Эшеннән тыш сәнгатьне дә ташламый ул. Уфада үткән Сәләт фестивалендә катнашып, 2нче дәрәҗә диплом белән бүләкләнеп кайтты. Ир кеше иген басуы, хатын иген тулы келәт диләр. Игенне кадерләп саклаучы, келәтең белән бергә балаларыңның тауфикларына, оныкларыңның бәхетенә куанып, соңгы сулышларыгызга кадәр кулга-кул тотынышып, уңган, тырыш киленебез Инҗи белән тигезлектә, тынычлыкта озын гомер кичергә язсын. Аяк-кулларың сызлаусыз булсын, җаның тыныч, гомерең бәхетле булсын. Киләчәктә дә шулай туганлык җепләрен ныгытып, бер-беребезгә ярдәмләшеп, бердәм булып яшәргә язсын. Алдагы гомерең киң ризыклы, бәхетле булсын туганыбыз. Сиңа саулык телик, саулык булса бар да булыр, шатлык, бәхет, сөйнештән матур өең балкып торыр. Еллар үтеп, картайгач та бер-беребезгә зурлап дәшик, туган булып аралашып, бергә-бергә гөрләп яшик. Сиңа җәйләрдәй ямьле, язлардай назлы, кышлардай ак бәхетләр, көзләрдәй мул озын гомер телибез. Ихлас теләкләр белән абыең Радик, җиңгәчәң Вазимә һәм балалар. Хөрмәтле Рәфил Сөләйман-улы, туганнарыгызның теләкләре кабул булсын. Киләчәктә дә якыннарыгыз өчен кадерле, кирәкле кеше булып, туганлык җепләрен саклап, бердәм булып яшәргә язсын. Җырыбыз сезнең бәйрәм түренә юл ала. Сине минем туганым, мин синең туганым, без туганнар бер үк нәселдән. Сиңа тарта күңел, синең белән җиңел, туган булгач рәхәт яшәргә. Яр яле син бар, яр яле мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә.
Görüşmesek haller bilişmesek yürek erdi bilmimin işlerge Sin minim diregim min sinin diregim Yaşasak da türlü dübekte Gül şeşegini koyar jimirle koyar Doğan yaşı karşa yürekte Yar yele sin bar yar yele min bar Nihal tuğanım deyip yaşarge Uzak güreşmesek haller bilişmesek yürek erdi Bilmeyim nişlerge Bayanlar Darina Advaliyev, Razil Kamalov Birgalashib jimlik qilyapti. Har vaqtda soy do'st tuman bo'lib yashashga nasib etsin. Yar yale sin bar yar yale min bar nihal tuvanim deb dasharga uzoq kurashmasak haller bilishmasak yurag ermay bilmayman ishlarga yar yale sin bar yar yale Nihal tuvanım deyip yaşarga Uzak kuruşmasak haller bilişmesek yürek ermay bilmimin işlerge Uzak kuruşmasak haller bilişmesek yürek ermay bilmimin işlerge Какой путь проходит обычный мешок с мусором? Он либо сразу попадает в мусоровоз, такой способ называют бесконтейнерным, либо сначала оказывается на контейнерной площадке. Затем наши с вами отходы и везут на мусоросортировочный комплекс. Здесь их будут сортировать и выбирать из них полезные фракции. Это стекло, бумага, пластик, органические отходы. Позже отходы переработают, и они получат вторую жизнь. Ту маленькую часть мусора, которая останется, спрессуют и вывезут на лицензированный полигон. Это значит, что он не представляет опасности для людей и окружающей среды, и вредные вещества не попадут в почву, воду и воздух. Привычных свалок не останется, их рекультивируют. За всю цепочку движения этого мусорного пакета от контейнера до полигона будет отвечать региональный оператор. С января нового года в квитанциях ежемесячного платежа за коммунальные услуги появится новая строка «За оказание услуги по обращению с ТКО» по аналогии с платой за газ, воду и электроэнергию. Новая система обращения с отходами – это наша безопасность. Все мы хотим жить в чистой республике и сохранить ее для будущего поколения.
Наша передача подошла к концу. Пусть каждый новый день несет вам только радость и удачу. До скорой встречи!